Татарстан, Башкортстан, татарларга. Ату постоянно әйтәләр, башкортларны мына Алсыйновны утырттылар, беркем күтәрелмәде. Мына инде карагыз инде. Карагыз мына татарлар. Хәзер инде мына татарларга пошло нападение. Башта Манкурт Хабиров секте бөтен башкортны. Хәзер инде Татарстанда Минниханов бөтен нәрсәкәй национальный движениеларны, активистларны артыннан ФСБ җибәргән. Мана Раил Садриев, Энгель Фаттахов, Рафик Каримуллин, Зинур Аглиуллин. Фаттахов был уже арестован бит инде. Карыйсыздыр бит инде. Что происходит? Мында Руслан Айсин. Вот все, вот сколько можно уже это все, как вы думаете, терпеть, а? Мана, сколько можно это уже терпеть? Әйтегез миңа. Сколько? Мана күтәрелергә кирәк. Безнең ата-бабаларыбыз бер нәрсәдән куркмаган. 500 ел алдан. Хәзер без 500 ел эчендә куркакка әйләнгәнбез. Без кашанга хәтле шулай булабыз? Кашанга хәтле? Без кем көрәшә? Рафис Кашапов, Нафис Кашапов и башкалар бөтенесе кем көрәшә мына шул юлда? Без бөтенебез әзбез. Путинистлар күп, манкуртлар күп. Без әз. Шунага кушылырга кирәк, уже торырга кирәк. Сез үзегезне генә уйлап ятасыз монда. Акча умырып ятасыз, теге государственный грабить имеп ятасыз Татарстан белән Башкортстанны. Рәхәт инде сезгә. Bütün авыллар, башка җирләр мискин яшиләр. Менә шулай утырталар, без баш күтәрсәк. Татар телен сөйләсәк утырталар. Безгә кутакка кирәкме ул урыс? Сезгә качан соң барып җитә беләт? Качан барып җитә сезгә беләт? Мин аңламыйм. Какой-то бәләкәй генә Кыргызстан тоже в любой момент может президентын алмаштырып куярга беләт. Без нәрсә? Без алардан күбрәк. Но зато духыбыз юк. Күп тә бит, толк юк. Дух юк. Дуа кылам мына бүген җума. Аллага тапшырдым. Сез уйланыгыз. Татарстан һәм Башкортстан. Эт кебек бер-берегезгә нахуй ташланмагыз. Мына мин метис. Татарстан ягында мин алам, Башкортстан ягында алам. Мин метис. Башкорт канымда бар, үзбәк канымда бар, татар канымда бар. Мына шулай. Действуйте.